أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته hurmatli musulmon ham muslima qardoshlarimiz shulay endi bizni qarovchilar Rabbimiz Allohning salami rahmati ham barakati bo'lsin har barchalarimizga. Bugun sizin bilan сөйләшәсе килә Аллаһ Раббыбызның бөек кунагы турында. Аны инде һәрберебез беләбез һәм һәрберебез көтәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе һәм аның сахабалары да әлеге Аллаһ Тәгаләнең кунагы киткәч, инде аны зарыгып, көтеп алып узаткан шушы халәтләрен Я Раббыбыз Аллаһ, шушы кунагың инде безгә биргән ниъмәтләрне бездән кабул ит. Инде шушы кунагыңның Ягъни синең кунагыңны озаттык, я Раббыбыз, шушы кунагыңны кабул итеп хөрмәт иткән өчен изгелекләрне безгә насыйп ит, дип дуга кылалар иде. Һәм шушы Аллаһның кунагы килүгә яңадан ярты ел вакыт кала. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның сахабалары, я Раббыбыз Аллаһ, шушы Раббыбыз Аллаһның кунагын кабат каршы алырга безгә гомер бир, саулык, сәламәтлек бир дип сорыйлар иде. Кем соң Раббыбыз Аллаһның әлеге бөек кунагы? Әлбәттә инде һәрберебез өчен таныш булган һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля әлеге кунакка зур мәртәбә биргән ураза белән, фарыз уразасы белән, ягъни әлеге Аллаһның кунагы ул Рамазан айы. Һәм Рамазан айын беләбез, ул инде Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә бер рәхмәт айы. Һәм Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля әлеге айда үзен иманлы санаган һәрберебезгә уразада үткәрергә фарыз кылды. Ягъни без һәрберебез Раббыбыз каршында үзебезнең бурычыбыз буларак Рамазан айын ураза тотып үткәрергә тиеш. Рамазан айы Аллаһның кунагы буларак безгә инде шушы елга бер мәртәбә 11 айның солтаны булып, 12нче ай булып килә. Ягъни шушы ай ул инде безнең зарыгып көткән ай. Әйтеп китүемчә, без инде ярты ел буе дуга кылабыз. Я Раббыбыз, безгә шушы Рамазан айын исән-имин, сау-сәламәт, ураза тота алган хәлдә каршы алырга насыйп ит. Чөнки Рамазан айы килеп җитү, җәмәгать, менә иртәгә ураза, менә иртәгә Рамазан, ярар, иртәгә уразага керермен әле дип түгел, юк. Алданрак без аның хәстәрен күрергә тиеш. Һәм инде Рамазан айы җитүгә Раббыбыз Аллаһның бөек ниъмәте башлана. Раббыбыз Аллаһның бөек хикмәте башлана. Һәм һәрбер мөселман, һәрбер иман әһеле аны үзенең җаны, тәне белән хис итә. Чөнки без сезнең белән фәкать Раббыбыз ризалыгы өчен генә иртә белән таң беленә башлаган вакытка кадәр сәхәрләребезне ашыйбыз һәм инде кич Раббыбыз Аллаһның әмере белән кояш шушы җир чикләрен үтеп баегач, юкка чыккач, без инде ифтар мәҗлесенә җыелабыз. Һәм шушы көн дәвамында әле кояш безгә күренгән вакытта без Раббыбыз Аллаһ ризалыгы өчен ашау-эчүдән генә түгел, үзебезнең карыныбызны ризык белән тутырудан гына түгел, Раббыбыз Аллаһы субханаһу ва тааля безгә шулай ук тыйган кайбер эшләрдән без тыелып торабыз. Әлбәттә, алар арасында гадәти көндәлек безгә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә тарафыннан рөхсәт ителмәгән, гөнаһлы кылынган, гөнаһлы күрелгән күп кенә гамәлләрдән без инде тыелып торабыз. Әлбәттә, алар Раббыбыз Аллаһ Тәгалә гөнаһ дип саналган гамәлләр иң беренче чиратта гайбәт сөйләү булсын, яла ягу булсын, ялганлау булсын, шушындый инде Раббыбыз Аллаһның безгә тыйган эшләре. Әлбәттә, шушы айда аеруча да алардан ныграк тыелырга кирәк. Һәм шулай ук Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля әҗер-савапларын күп итеп бирә торган гамәлләр өчен шушы Рамазан айында безгә әҗер-саваплар тагын да арта. Мәсәлән, гади айларда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр итте. Гади айларда Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля бер гамәл өчен 10 әҗер-савап бирсә, Рамазан айы өчен, шушы Рамазан айында кылынган изге гамәл өчен Раббыбыз Аллаһ субханаһу ва тааля 10ннан алып 700-гә кадәр һәм аннан да күбрәк итеп әҗер-савап бирермен диде. Ягъни әле 700-дән дә күбрәк әҗер-савап ала алабыз ниндидер изге гамәлебез өчен.